Шоу телеканалында яңалыклар чыгарылышы исәнмесез. Студияда сезне мин Фәридә Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Шәһәр мәктәпләрендә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре үтәлми. Белем бирү учреждениялары балаларны кабул итәргә әзерме? Инспекторлар белән рейдка Гүзәл Шиһапова чыкты. Яшим яратам эшлим. Бүгенге чараның девизы нәкъ әнә шунда иде. Чарага 20ләп эшмәкәр килде. Башкарма комитет белгечләре һәм иҗтимагый оешма вәкилләре катнашты. Машина тегәрмәченнән хәтта транспортыңнан да колак кагу куркынычы бар. Бурычлыларны юл приставы туктата. 18 ел буе радио дулкыннарында туган көне уңайыннан күңел зур бәйрәм тамашасы әзерли. Тулырак бу хакта студия без кунагы белән сөйләшәбез. Мәктәпләрне кабул итү комиссияләре тикшерә. Комиссия составында янгын күзәтчелеге инспекторлары да эшли. Белем бирү учреждениеләрендә күп кенә кагыйдәләр үтәлми диялар. Бүген комиссия 38-нче мәктәптә эшләде, бердә күп санлы кагыйдә бузулар ачыкланды. Тулырак хәбәрчебез Гүзәл Шиһапова дәвам итә. Отделка и все конструкции из горючих материалов, тоже видите линолеум. Актлар залында идәндә линолеум түшәлгән, янгын була калса чыгу урында тиешенчә ясалмаган. Директор әлеге кагыйдә бозулар турында белә. Киләсе елга 38-нче мәктәп капиталь төзекләндерү программасына кертелгән. Мондый хаталарны ремонт барышында һичшиксез төзәтәбез дип вәгъдә итте. Ә менә кайбер җитешсезлекләрне комиссия килер алдыннан ук төзәтеп булыр иде. Плафона здесь нет. Вроде вопрос элементарный, но плафон не обеспечен. Янгын сөндерүчеләр кагыйдә бозулар җитди һәм җитди булмаганнарга бүленергә тиеш түгел ди. Янгын вакытында юк кына нәрсәләр зур фаҗига китереп чыгарырга мөмкин. Мисал өчен янгын сөндерү җиңсәсе дөрес төрелмәгән, ашыгыч рәвештә аны сүтү күп вакытны алыр иде. Өстәвенә щит астында аның инде яраксыз булуын да күрмәгәннәр. На сегодняшний день он уже свои свойства терял, его надо менять. 2 ел элек биредә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозу очраклары тагын да күбрәк иде ди күзәтчелек бүлеге хезмәткәре. Хореография залына керүче ишекләр тар булса, хәзер аларны киңәйткәннәр. Широко, никаких горючих конструкций нет, и путям эвакуации, соответственно, ничего не мешает. Кайбер хаталарны бүген үк инспектор алдында төзәтергә туры килде. Мәктәптән чыгу юлында балаларга каршылыклар аша узырга туры килә. 1 метрдан артык булырга тиешле араны тарайтканнар. Здесь установили оборудование, установили вахту, которую на сегодняшний день, прямо сейчас, при моем требовании, необходимо все отодвигать. 38-нче мәктәптә ишекләр төп проблема булып чыкты. Мәктәпкә керү ишекләре дә тар булуы ачыкланды. Эта дверь открывается не по ходу эвакуации. Что-то придется делать, и до 1 сентября, как минимум, значит, дверь придется снимать. По ширине, соответственно, ширина эвакуационного выхода тоже должна быть. Как минимум 1,20 м шириной. Директор ишекләрне алмаштыру 300 мең сумга төшәчәк ди. Шуңа күрә аларны ашыгыч төсле алыштырудан баш тартты. Стоимость входных дверей, она достаточно. Ишекләрне алмаштыру кыйммәткә төшә. Көзен яки гыйнвар аенда капиталь ремонт башланасын белә торып, ишекләргә акча әрәм итү дөрес түгелдер. Капиталь төзекләндерүгә кадәр янгын чыга калса да фаҗига булмаячак дип ышандырды мәктәп директоры. Балалар өйрәнү эвакуация вакытында мәктәптән күп дигәндә 4-5 минут эчендә чыккан. Шәһәрнең башка мәктәпләрендә дә мондый проблемалар җитәрлек ди инспекторлар, әмма барысында да бер уңай тенденция саклана. Ут чыкса, учреждениедагы бар кеше дә бу хакта беләчәк. Все школы города у нас оборудованы. Барлык мәктәпләрдә автомат сигнализациялар урнаштырылган. Әгәр мәктәп түшәмнәренә күз салсак, без аларны күрәбез. Алар барысы да төзек. 1 сентябрьгә кадәр инспекторлар мәктәпләрне тагын бер кат тикшерәчәк. Балаларны кабул итү алдыннан барлык кагыйдә бозуларда бетерелергә тиеш. Гүзәл Шиһапова, Илнар Харисов, Чаллы-ТВ, яңалыклар. Шоуда ярминкәләр еш оештырыла, әмма бүгенгесе уникаль. Шәһәрдә беренче тапкыр социаль ярминкә үткәрелде. Нәтиҗәдә 770 мең сум акча җыелды. Әлеге чара коммерцияле булмаган иҗтимагый оешмалар башлангычы белән оештырылды. Нәкъ менә алар эшмәкәрләргә үз проектларын тәкъдир итте дә инде. Социаль ярминкә турында хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжеты. Яшим яратам эшлим. Бүгенге чараның девизы нәкъ әнә шунда иде. Чарага 20ләп эшмәкәр килде. Башкарма комитет белгечләре һәм иҗтимагый оешма вәкилләре катнашты. Бизнес, хакимият һәм иҗтимагый оешма вәкилләре диалогы. Аларны бүген бер нәрсә берләштерә – социаль эшмәкәрлек. Бу исә икътисадта яңа юнәлеш санала. Сегодня общественные организации ставят Бүген иҗтимагый оешмалар хакимият алдына бурыч куя. Социаль хезмәтләр күрсәтүче коммерцияле булмаган оешмаларны социаль эшмәкәрләр итеп тану кирәк. Бу җәмәгать эшләре белән шөгыльләнүчеләргә халыкка сыйфатлырак ярдәм күрсәтергә мөмкинлек бирәчәк.
Социаль ярминке үзенә күрә аукционны хәтерләтте. Иҗтимагый оешма вәкилләре үз проектларын тәкъдир итте. Эшмәкәрләр аларга бәя бирде. Экспертлар исә үз фикерләрен җиткерде. Бизнес – задача получить прибыль. Бизнесның бурычы табыш алу, хәйриячелек ниндидер ярдәм яки ташламалар дигән сүз. Ә менә социаль эшмәкәрлек нәкъ уртада. Ул хакимияттан башка да, бизнестан башка да яши алмый. Бүген без шуңа күрә бергә җыелдык та инде. Чаллыда исә социаль эшмәкәрлеккә дәгъва итүчеләр шактый күп. Алар бүген үз проектлары турында сөйләде, максатлары бизнесменнарны җәлеп итү. Безнең проект имин булмаган гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларга бушлай физкультура һәм спорт белән шөгыльләнү мөмкинлеге бирә. Бушлай кадет классларында укучылар һәм армиягә барга җыенучы яшьләр өчен дә мөһим. Автор реализует изделия. Авторлар үзләре ясаган эшләнмәләрне безнең кибет аша сата. Табыш алып чыгымнарын каплый. Әмма нигездә хәйриячелек ята. Һәрбер товарны сатудан килгән акчаның бер өлеше ЦПЛ балаларны дәвалау һәм тернәкләндерү өчен күчерелә. Һәр проектның үз суммасы бар. Әйтик, аутизм белән авыручы балаларга ярдәм күрсәтүче Чудо дети үзәге әни көнен тәкъдим итә. Аны көндәлек тормышка кертеп җибәрү өчен аена 30 000 сум акча кирәк. Башкаручы директор Ася Кислова әйтүенчә, үзәк бәби тәрбияләүче яки ялгыз анага нәни хезмәтен тәкъдим итәчәк. Мы надеемся, что проект заинтересует. Без проект эшмәкәрләрдә кызыксыну уятачагына өметләнәбез. Җитди бизнесмен үз предприятиесендә барысы да яхшы булу өчен тырышырга тиеш, ә күп нәрсә аналардан, хатын-кызлардан тора. Шуннан да нәкъ менә үзәкнең әни көне ярминкәдә иң зур сумманы җыйды да инде. Барлыгы 490 000 сум. Калган 7 проектка җыелган сумма азрак иде. Дөрес эшмәкәрләр коммерцияле булмаган оешмаларга башка ярдәм, бушлай аренда проектларны рекламалауда тәкъдим итте. Лесенханова, Дмитрий Рачев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Президент белән бергә республика күләм хәрәкәте урамнарда махсус акциялар оештырды. Чара президент сайлауларына багышланган. Республика лидерын сайлауга әзерлек көннән-көн активлаша бара. Бүген энтузиастлар бульварында президент белән бергә хәрәкәте үз чатырын урнаштырды. Биргә килгән шәһәрдәшләргә үз проблемаларын хәл итү өчен мөмкинлек тудырылды. Любой житель города может оставить свои вопросы и какие-то проблемы. Һәр шәһәрдәш тә үзенең сорауын яки проблемасын җиткерә ала. Президент белән бергә җәмәгать оешмасы активистлары ярдәм итәчәк. Без барлык мәгълүматны махсус журналга язып барабыз. Көн саен аны президент белән бергә хәрәкәтенең төп штабына тапшырабыз. Әлеге чарага килә алмаучылар үзләренең теләкләрен һәм сорауларын вместе.татар сайтына кереп урнаштыра ала. Бу президент белән бергә хәрәкәтенең рәсми интернет ресурсы. Бирдә җәмәгать оешмасы үткәрәчәк башка чаралар хакында алдан белергә дә мөмкин. Тиздән әлеге сайт татар телендә дә эшли башлаячак. Хәзер рекламага бүленәбез. Безнең белән бергә калыгыз. Машина тегәрмәченнән хәтта транспортыңнан да колак кагу куркынычы бар. Бурычлыларны юл приставы туктата. 18 ел буе радио дулкыннарында туган көне уңайыннан күңел зур бәйрәм тамашасы әзерли. Тулырак бу хакта студия без кунагы белән сөйләшәбез. Компания «Ярмарочный клуб» приглашает на белорусскую ярмарку. Товары для дома, одежда, обувь, продукты питания. С 4 по 9 августа ДК «КамАЗ». 5, 10, 20, 70? 70! Салон кожи и меха объявляет о ликвидации товаров в связи с закрытием магазина. Успей до 10 августа купить шубу или дубленку со скидкой до 70%. Арас, ТЦ Палитра, 3-й этаж. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. Коллектив ООО УКС «Камгэс Энергострой» в лице генерального директора Петрова Альберта Николаевича поздравляет всех строителей города с профессиональным праздником. Желаем всем здоровья, удачи и успехов в реализации самых лучших проектов. Чаллы шәһәренең 85 еллык юбилее һәм күңел радиосының туган көне. Бергәләп бәйрәм итәбез. Татар һәм рус эстрадасы йолдызлары бер сәхнәдә. Грандиоз концерт тамаша. 9 август 18 сәгатьтә. Яр буе паркы мәйданы. 12+. Бәйрәмнең генераль спонсоры Евросил җаваплылыгы шикле җәмгыять. Партнеры Татэнергострой проект төзелеш оешмасы җаваплылыгы шикле җәмгыять. Яңалыкларны дәвам итәбез.
Көңіл радиосы бұйыл өзінің 18 яшілігін белгілеп өте. 1997 елінің 1 августында Шолыда тұрдан тұр эфирда бары тек татар тіліндегін әшлеуші радио барлыққа келе. Қазір енді оны шәһәріміздегіне түгіл республикабыздың түрлі райондарында да яратып таңлайлар. Онлайн режимде ise көңіл дұлқынлары дүнияның ерақ пішмақларына барып жете. 18 елілік бұл хақта хатта хияллану да мүмкін түгіл еді. Көңіл радиосы білен бірге өскен қызметкерлер оның ашылған күннәре турында сөйлей. Хайырлы мен күннәрбізін хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Менә Шәулы шәһәрендә матур итеп кояш чыкты. Шушы кояшлы матур иртәләрдә сәламлыйбыз сезне. Һәм инде яңа көн, инде хәбәрләр, инде яңалыклар алып килгәнсең. Шакына шелтәр яңалыкларына тукталабыз. Лилия Закирова күңел белән 18 ел бергә. Радио ачылып 3 ай үтүгә биргә эшкә урнаша ул. Еллар дәвамында барысы да яңарды, техник мөмкинлекләребез артты, эшебез җайланды ди алып баручы. Ул бүген дә эшкә өйрәткән остазларын тирән хөрмәт белән искә ала. Күңелдән чыккан гына күңелгә барып җитә ди Лилия. Шундый яшь, матур коллектив безне каршы алды һәм шул ук вакытта безнең җитәкчеләр бик тә тәҗрибәле журналистлар иде. Аларга мин бүгенге көндә дә рәхмәтлемен. Беренче менә шушы яңа журналист адымнарын башлаган кешеләрне алар билгеле бер кысаларга кертеп, матур бер юнәлеш һәм дөрес юнәлеш бирделәр дип әйтәм. Һәм без аны бүгенге көндә дә саклыйбыз аларның дәресләрен. Хәбәрләр тапшыруы мөхәррире Резда Шакирова биредә Чыбыклы радио вакытыннан бирле эшли. 1995 елда Чаллы телерадио тапшырулар редакциясына килә ул. Ул вакытта тапшырулар көн саен берәр сәгать рус һәм татар телләрендә яңгырый. Тосмалы кассеталар чорын яхшы хәтерләр Резда. Күңелнең үткәне белән бүгенгесе җир белән күк аермасы ди ул. Ул чорларда біз бик зор диктофоннарны, магнитофоннарны күтәреп, оешма предприятиеларга, киңәшмәләргә, әңгәмәләр алырга йөрсәк, бүген инде бу эшне без бүлмәдә утырып та башкара алабыз. 18 ел дәвамында күңелдә бер нәрсә үзгәрешсез калды. Ул бүген дә нәкъ оешкан вакыттагы шикелле тел һәм мәдәният сагында тора. Моңнарыбызны, халкыбызның уңыш казанышларын тыңлаучыларга җиткерә. Күңелне бүген Биектау һәм Саба районнарында яшәүчеләр FM яшьлегендә тыңлый. Узакламый бу бәхеткә Буа, Мамадыш, Апас халкы да ия булырга тиеш. Лейсан Ханова, Айрат Закиров, Шолы ТВ яңалыклар. Көңіл радиосының туған күні турында сөйләшуі біздің дәвам етәбіз. Бүгін біздің студиябызда қонақта Шолы ТВ телерадио компаниясының радио бойынша орынбасары Резида ханым Ғаниева. Хәйрле кеш, Резида ханым. Сәмсіз. Оқалабызға 85 яш, радиоға менә 18 яш толды. Икесе дә шәһәр өчен мөһим вакыйга. Менә ике датаны бергә зурлап үткәрү очраклы түгелдер мөгаен. Шуннан да әйтеп китәсем килә 85 яшьлек юбилей. Шуннан да ак калабыз яршалыгы 85 яшь. Аның 18 елы шушы күңел радиосы белән бергә атлау. Бу икесе дә тарихи вакыйга туры килде дип уйлыйм мин. Шуннан да бәйрәм, халык бәйрәме. Без бу бәйрәмне бергә билгеләп утырырга уйладык. Аны сайлап алдык инде мәйданыбызны. Әлбәттә безнең халкыбыз барысы бергә җыелышып, гаиләләре белән шәһәребез кунаклары бергә килерләр, безнең белән бергә бәйрәм итәрләр. Чынлап та шәһәребез безнең үзебезнең иң чиста, иң матур, иң алдынгылар рәтендә булган, бик тә безнең һәрберебез өчен кадерле шәһәр. Һәм шушы шәһәребезнең иң тәүге, иң беренче радиоларның берсе татар радиосы, ул күңел радиосы. Күңел радиосы чынлап та һәрбер радио тыңлаучыларга үз гади баласы кебек һәр көнне аларның өйләренә килеп керә. Аларның гаилә дуслары һәм әлбәттә кемнәр өчендер апай, кемнәр өчендер сеңел булса, кемнәр өчендер иң кадерле, иң газиз кешесе. Шулай булгачтан без бердән булганда, бергә булганда, шушы шәһәрдә яшәгәндә нишләп әле бәйрәмнәребезне дә бергә иңгә куеп үткәрмәскә дип уйладык. Тамашачыларны кызыксындыра торган сорау менә бу 9 августта мәйданда үтәчәк бәйрәм тамашасы турында бераз сөйләп китсәгез иде. Нинди артистлар килүе көтелә һәм нинди программа булачак гомумән? Программабыз бик тә кызыклы, бик тә мавыктыргыч булачак. Бик кызыклы уеннар, сюрпризлар көтә хөрмәтле тамашачыларыбызны, радио тыңлаучыларыбызны һәм барлык безнең белән бергә булырга теләгән барлык халкыбыз өчен бик тә кызыклы уеннар булачак. Аннарысын инде безнең килгән кунакларыбыз. Без бит бик күп районнарда инде бергә эшлибез. Күңел радиосы хәзер үзебезнең җирлектә генә түгел, берничә район белән генә түгел, республика киңлегенә чыкты. Бик рәхәтләнеп без үзебезнең коллегаларыбызны чакырдык. Һәм инде Казаннан Татмедиадан кунакларыбыз булачак, депутатларыбыз булачак безнең белән бергә. Без инде гомергә бергә атлаган җырчыларыбызны инде төрлеләрдән сайларга тырыштык. Ни өчен дисезме? Чөнки күңел радиосын аны төрле буын кешесе карый. Яшьләребез дә безнең белән
бар, безнең белән урта буын кешесе дә, әлбәттә инде өлкәннәребез, безнең иң газизләребез. Аларны без кадерләп, хөрмәт итеп, аларны яраткан җырчыларны чакырдык. Безнең инде бер кемне дә алыштыра алмаслык халык җырларын башкаручы үзенчәлекле җырчыбыз. Инде Татарстанның халык артисткасы, әлбәттә, Зәйнәп Фәрхетдинова безнең белән булачак, һәм инде Башкортстанның, Татарстанның халык артисты Айдар Галимов да безгә килеп кушылачак. Бик тә популяр бүгенге көндә үзенең үз тамашачысы булган, үзенең зауыклы тавышы белән күпләребезне инде үзенә мәхәббәт белән, үзенә йылып, суырып алган җырчыбыз безнең инде Ришат Төхвәтуллин. Яшьләребез өчен әлбәттә булачак Мәскәү каласыннан кайткан, бүгенге көндә бик популяр яшьләр арасында үз йөзе, үз исеме булган Радик Юлъякшинны ничек яратмасын, яшьләребезне дә биргә көтеп калабыз, рәхәтләнеп килегез. Урта буын халык өчен әлбәттә барлык җырчыларыбыз, яраткан җырчыларыбыз, популяр җырчыларыбыз безнең арабызда булачак. Менә шушындый уңышлар белән, менә шушындый зур тетрәнү һәм дулкынлану белән без көтәбез. Бер кеше килсә дә, 10 кеше килсә дә, гаиләдә әзерләнәбез, Фәридә. Шулай булгачтан без инде бүген көндә бик нык бөтенебездә менә кырмыска оясында кебек, бал кортлары кебек рәхәтләнеп, тирләп, пешеп, рәхәтләнеп, тозып әзерләнеп ятабыз. Барыгызны да, бар кешене дә үзебезнең бәйрәмебезгә, шәһәребезнең 85 яшьлек юбилеена чакырабыз. Эшкерсез әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Мин исегезгә төшерәм. Безнең студиябызда кунакта Күңел радиосының җитәкчесе Резида Ганиева булды. Уңышлар сезгә. Менә кабат хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, сезнең барыгызны да 9 август көнне 18 сәгатьтә үзебезнең яраткан Сабантой мәйданында көтеп калабыз. Бер очрашу, үзе бер гомер. Киләчәктә дә бергә күңел белән бергә атлыйк, бергә яшик, чөнки күңел ул безнең йөрәгебез турында. Бик зур рәхмәт сезгә. Без яңалыкларны дәвам итәбез. Безнең белән бергә калыгыз. Ким дигәндә утнага 2 тапкыр шәһәр проспектларында юл приставлары тора. Алар иртәнге 9-дан кичке 8-гә кадәр әҗәтләре булган машина хуҗаларын туктата. Шәһәрдәшләр арасында 24 миллион сумга кадәр бурычларын түләмәүчеләр очрый дип белгечләр. ЮХД инспекторлары суд приставлары белән берлектә мондый автомобильләрне туктата. Машина йөртүчеләр әҗәтләрнең яртысын булса да урында түләргә тиешләр. Гадәттә шәһәрдәшләр штрафларын, кредитларын вакытында түләми. Многие имеют возможность проплатить и оплачивать на месте. Күбесе урында ук түләргә тырыша. Әгәр бурычлыларның акчасы юк икән, без вакыт бирәбез. Аларның исап-хисап счетына туганнары, якыннары акча күчерергә мөмкин. Карта белән дә түләү мөмкинлеге бар. Әгәр бөтенләй бурыч түләргә мөмкинлекләре юк икән, шәһәрдәшләрнең милкенә арест салына. Әҗәт күләменә карап машина йөртүчеләр магнитофон, тәгәрмәч, хәтта транспорт чарасыннан кулак кагарга да мөмкин. Бүген Газ бистәсендәге Ял һәм мәдәният паркында өмә оештырылды. Ул Чиста шәһәр проекты кысаларында үтте. Территорияны җыештыруга Комсомол районындагы оешма предприятие хезмәткәрләре, мәктәп укучылары, актив шәһәрдәшләр җәлеп ителде. Кыска гына вакыт эчендә капчык-капчык чүп-чар җыелды. Парк территориясе 30 гектарны тәшкил итә, аның 4 гектары аттракционнар өлеше. Штатта исә нибары 4 җыештыручы. Алар гына паркны җыештырып бетерә алмый. Өстәвенә шәһәрдәшләр арасында үзләреннән соң чүп калдыручылар күп. Каждую субботу и среду. Һәр шимбә һәм чаршамбы көннәрендә без язын, көзен өмәләр оештырабыз. Хәзер яңа уку елы алдыннан паркны тәртипкә китергә булдык. Парк яңарды, яңа күзәтү тәгәрмәче дә куелды. Хәзер биредә ял итүчеләр саны тагын да артты. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карагыз. Шулай көн дәвамында 10-12-дә, 14 һәм 16 сәгатьләрдә бар тик Чаллы ТВ-центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән Күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Һәм тагын бер кат исегезгә төшерәм, 9 августта Яр буе паркы мәйданында шәһәргә 85, күңелгә 18 яшь тулу уңайыннан зур тамаша концерты оештырылачак. Килми калмагыз. Мин сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Кичләрегез исән-имин үтсен.